Мен де мына күтмәгәндә мошенникларның корбаны булдым. Үз кулым белән аларга банктан 300 мең акча алып бирдем. Хәзер инде менә ничә еллар түлисе була миңа. Соңгы араларда мошенниклар райондашларыбызны штурмга тута башлады. Ел башынан 4 кеше аларның корбаны булды. Шуның өчесенә кәрәзе телефоннан шалтыратып, алдарлар үзләрен банк хезмәткәрләре итеп таныштыра. Кешеләргә шалтыратып әйтәләр, тошталарга кредит оформитмәкче булар мошенниклар. Шуңа шуларны тотыр өчен сез безне таңларга тиеш, без әйткәне белән эшләргә тиеш. Шуның нәтиҗәсендә кешеләрнең акчаларын урыйлар, банк счетларыннан илендә кешеләргә мәҗбүри кредит алдырып, төрле банклардан онлайн кредит алдырып, үзләренең счетларына күчәттерәләр инде. Мошенникларга булды, кредит буенча булды. Трансбанктан кредит алган идем. Яңадан минем исемгә түләп бетергәч, яңадан кредит оформить иттеләр. Аннан соң мин моны түләмичә йөргән идем. Яңадан түләргә туры килде. Через судебный пристав аркылы түләдем дә, хәзер дә шалтыратып әйтәләр, сезнең кредит дип. Мин кредит юк дим, алмадым дим. Мошенниклар үзәк банклардан мәгълүмат алалар. Утечка информация дигән зур шик тә бар. Башкача кешенең исем-фамилиясын, атасының исемен каян белерләр иде. Кешеләргә хәтта Мөслим район эчке эшләр бүлегеннән дип тә шалтыратырга мөмкиннәр. Алданмагыз. Район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре бер кайчан да кешенең карта номерларын сорамый. Я сейчас уже незнакомые номера не беру. Какие нужны есть номера, такие вот беру. Незнакомые нет. А это и звонили, и кредиты предлагали, и карты. Күрсәтсә шалтыраталар инде мошенниклар Москва номерларыннан, например, 495, 499 башлаган московский номерларны кулланалар инде. Аларның табуы бик авыр. Күбесе чит илдән шалтырата булып чыга инде. Табуы андый җинаятьләр бик сирәк ачыла. Мошенниклар безнең районда күбәйде. Информациялар, дезинформациялар күп тараталар. Белмәгән телефон номерларыгызны алмагыз. Үзегезнең номерларыгызны, карта номерларыгыз, банкомат номерларыгызны, информациягызны таратмагыз. Шуның белән үзегез саклап каласыз. Җиңел акчалар эзләп, озын берлек артыннан куып, булганнан колак какмагыз. Мошенниклардан алданып кредитлар алып, әҗәткә батып яшәргә ашыкмагыз. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.